Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Конъюнктивит, йөткөрүү, югары температура, хәлсезлек. Татарстанда кызамык белән авыруның 84 очрагы теркәлгән. Глобус тукталышындагы җир асты кишүендә капиталь ремонт дәвам итә. Тиздән чаллылар яңартылган юл астын бәяли алачак. Шәһәрдә безнең Ишек алды республика программасы кысаларында Ишек алды территорияләрен ремонтлау тәмамлана. Быелның 6 айында Татарстанда кызамык белән авыруның 84 очрагы теркәлгән. Шуларның 39-ы балаларда. Чаллыда кызамык темасын тикшерүне дәвам итәләр. Бүген мэрияда матбугат конференциясе узды. Анда балаларда авыруның 5 очрагы турында искә төшерделәр. 3-се Чаллыда, 2-се Тукай районында теркәлгән. Авыру йоктыручыларның барысы да прививка ясатмаган, дип билгеләп үттеләр Роспотребнадзорда. Балалардан тыш олыларда кызамык белән авырыялар, шул ук вакытта авыру еш кына авыр формада уза дип билгеләп үтә табиблар. Инкубация чоры 28 көнгә кадәр дәвам итәргә мөмкин. Тәндә тимгелләр, конъюнктивит, йөткерү, борын тыгылу, югары температура, хәлсезлек кызамыкның төп симптомнары. Иң нәтиҗәле саклану усулы булып прививка кала. Аның 18 яшькә кадәрге балалар һәм 35 яшькә кадәрге өлкәннәр шулай куркыныч төркемендә булган һәркем ясата ала. В отношении тех взрослых людей, которые прибывают на нашу территорию из стран ближнего зарубежья, допустим, из Узбекистана у нас очень много работников и на территории КАМАЗа, и на стройках, Таджикистан. Если у них абсолютно нет прививочного анамнеза, то есть они не могут документально это доказать, то они все подлежат вакцинации. Без этого работодатель не должен допускать. Шулай ук матбугат конференциясе барышында баш санитар табиб шәһәр предприятиеләрендә кызамыктан вакцинацияләнергә тиешлеләрне сайлап алу кирәклеген белдерде. В этом году при приеме в высшее учебное среднее специальное заведение и при формировании учебных классов в общеобразовательных наших школах нацеленность медицинских работников будет как раз направлена на то, чтобы весь контингент имел все необходимые прививки, в частности и против кори тоже. Шулай ук Илгизәр Бариев Бигишев аэропортында Мисырдан кайтучыларны контрольдә тотуну көчәйтүләрен белдерде. Бу авыру таралу очраклары белән бәйле. Мисырның сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматлары буенча бу авыру кешедән кешегә күчми, бортик билгеле бер төр бөҗәкләр тешләве ашагына йөгәргә мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Глобус тукталышындагы җир асты кишүендә капиталь ремонт дәвам итә. Тиздән төзүчеләр гидроизоляция эшләренә керешәчәк, шулай ук түбә дә барлыкка киләчәк. Вахитов проспектындагы җир асты кишүе нинди үзгәрешләр кичерә? Тулырак безнең материалда. Ремонт эшләре кызу темплар белән бара. Хәзер глобус тукталышында җир асты кишүе аша үтү мөмкин түгел, куркыныч. Әмма бу вакытлыча кыенлыклар. Тиздән чаллылар яңартылган юл асты кишүен бәяли алачак. Әлегә алар өчен киләнә торган җәяүлеләр юлы оештырылды. Зебра һәм светофор барлыкка килде. Знаете, сделают, очень хорошо будет. Очень рада, довольна, что так делают все-таки для нас. Хотелось бы увидеть, чтобы было красиво, чтобы было удобно переходить, безопасно самое главное. В подземном переходе я бы хотела видеть камеры видеонаблюдения для безопасности граждан, конечно же. Чистоту, аккуратные стены, ступеньки. Светофор тоже удобно. Вот взяли, перешли, что люди не несутся на машинах. Эшчеләр стеналарны тәртипкә китерә башладылар. Тиздән гидроизоляция эшләренә керешәчәкләр. Будет проведена полная гидроизоляция стен, потолков подземного перехода верхнего слоя. Также ремонт полов, установка освещения и дальнейшая засыпка, укладка асфальта и запуск движения. Җир асты кишүендә яктырту, шулай ук баскычлар яңартылачак. Моңа кадәр Чаллы халкы еш кына аяныч хәлдә булган баскычлардан зарлана иде. Хәзер төп эшләр 30-нчы комплекс ягыннан алып барыла. Азилә Шәймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Ленар Султанов, яңалыклар. Җәйнең кызган чагы шәһәрдә безнең Ишек алды республика программасы кысаларында Ишек алды территорияләрен ремонтлау тәмамлана. Төзүчеләрнең эшен җирле халык кына түгел, шәһәр администрациясе дә күзәтә. Исегезгә төшерәбез, быел программага 84 йорт эләкте. 58-нче комплексны исә Үзәк районы башлыгы шулай ук безнең төшерү төркеме тикшерде.
58-20 yurты ишик алдында ремонт tamamlaну алдында. Эшчеләр әйтүенчә, төзелеш эшләре 90%-ка башкарылган. Халык яңартылган тротуарлардан йөри, күптән түгел яңа эскәмияләр һәм чүп савытлары урнаштырдылар. Хәзер территорияны яшелләндерүгә әзерлиләр. Якын арада балалар мәйданчыклары һәм спорт элементлары барлыкка киләчәк. Благоустройство, красота, потом очень много этих пешеходных линий сделали, очень много тропинок сделали. Ну, то, что было, и сейчас это небо с землей. Даже не ожидали, очень хороший ремонт, прекрасные дороги, очень нравится. Что нового у вас тут появилось? Ну, наверное, дороги, озеленение, детские площадки такие уже современные, не то, что раньше были такие вот грубые, дети падали. Үзәк районы башлыгы сүзләренчә, төзекләндерү вакытында алар Чаллы халкының барлык теләкләрен исәпкә алырга тырышалар. Еш кына алар өстәмә парковка урыннары һәм ял итү зонасы сорый. По новым требованиям расширяются дороги, увеличиваются парковочные места. Не везде, конечно, получается сделать так, как хотелось жителям, но мы максимально желания жителей все отразили в проекте. Для этого мы встречались с ними весной, осенью. Ел ахырына кадәр 84 Чаллы ишек алды үзгәрергә тиеш. Шуларның 21-е Үзәк районына туры килә. Барлык объектларны да 1 сентябрьгә тапшырырга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Юлларны яңарттылар, заманча балалар һәм спорт мәйданчыклары урнаштырдылар. 22-нче комплекста безнең ишек алды республика программасы буенча эшләр тәмамланды. 22-дә 15 йортында яшәүчеләр бу вакыйга хөрмәтенә төзүчеләр өчен чын бәйрәм оештырганнар. Анда минем хезмәттәшем Лилия Гатина да булды. Фәридә Гарипова 22-нче комплекста 36 ел яши. Бу вакыт эчендә ишек алды бер тапкыр да яңартылмаган ди Чаллылы. Юллар начар, парковка урыннары җитми иде. Быел 22-нче комплекс безнең ишек алды республика программасына кертелде. Бу программаны без көтеп алдык. Бик нык шат. Үзебезнең рәисләргә, мэр городага бик нык зур рәхмәт без. Шушындый мотор двор безгә ясап бирделәр. Парковкада бик нык һәр җайлы, элекке бик җайсыз иде. Юлларны ясадылар, бик нык күңел шатлана. Балаларга да менә монда уйнарга бик әйбәт. Бик нык күңелле, бик нык зур рәхмәт әйтәсегез килә. 22-нче комплекста 1200-дән артык кеше яши. Монда төзекләндерүне бик көткәннәр. Шушы микрорайонда яшәүчеләр безнең төзелеш алып барган хезмәткәрләргә обед оештырдылар, пылау пешерделәр, пироглар пешерделәр, чәйләр. Һәм менә шушы җыенга без барыбызда җыелдык һәм алар барлык эшләгән, шушы микрорайонда эшләгән хезмәткәрләрне чакырып, алар өчен менә матур концертлар куеп, яхшы обед оештырдылар. Башкарылган эшне шәһәр мэры да бәяләде. Наил Мәхдиев төзүчеләргә яңартылган ишек алды өчен рәхмәт белдерде. Хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Спасибо вам за ваш труд. Пусть и дальше Всевышний вам помогает. Пусть и дальше будет работа. Пусть и дальше будет объем работ. Мы еще 24-й, 25-й, я думаю, еще 26-й год будем работать. Хәзер ишек алдын танып та булмый ди халык. Рәхмәт йөзеннән алар төзүчеләр өчен бәйрәм оештырган концерт программасы һәм өстәл әзерләнгән. С жителями работа была хорошая, взаимопонимание всегда были, договаривались. В общем, все отлично, все хорошо, все всем нравится. Мы довольны и счастливы, спасибо ему большое. Быел автозавод районында республика программасы кысаларында барлыгы 19 ишек алды төзекләндереләчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Продсклад Победа. Колбаса солями миланская от Метцлер 169,90. Сосиски венские 400 грамм 129,90. Все нужное по низким ценам.